Xayrli kич ТНВ-да Татарстан хәбәрләрен башлар вакыт һәм студияда Фәнис Камал. Бүгенге чыгарылышны да ТАССРның 100 еллыгы вакыйгаларын искә төшерүдән башлыйк. 1943 елның 24 июлендә Казанда фронтның баш хирургы Александр Вишневский рәислегендә хирургия темасына багышланган зур конференция уза. Вишневский Россия медицинасына зур өлеш керткән кеше, Казанда укыган һәм эшләгән. Танылган майлы бальзамлы составны халык телендәге Вишневский мазенда ул уйлап тапкан. 2002 елның бу көнендә Казанда Курск су асты көймәсе экипажына багышланган һәйкәл куела. Аны Россиянең оборона министрлыгы заказы буенча Казан фәнни тикшерү институтының эксперименталь җитештерү заводында ясыйлар. Анда матрос һәм аның аяк астында ятучы су асты көймәсе сурәтләнгән. Хәзер исә без көн вакыйгаларына күчәбез. Бүген безнең программабызда Кеше гомерен бер мизгел хәл итә. Аны коткарып калу өчен һәр мөмкинлекне булдыру шарт. Районнарга яңа ашыгыч ярдәм машиналары китте. Сәламәтлек юлыннан Рәмзилә Гафиятуллина. Суда да саклыйлар. Диверсия белән шартланабыз пока юк. Татарстан елгаларын Росгвардия вәкилләре ничек саклый? Айза Шаймардан. Президентлыкка кандидатлар документларын тапшырып бетерде, сайлауның берничә көн барачагы билгеле булды. Тулырак Гөлназ Сейфетдинова. Олар күктә генә түгел, хәтта җәяү йөргәндә дә учарга сәләтле. Первым делом мы, конечно, осматриваем всегда самолет, чтобы он был в целости и сохранности. Учучыларның репетиция барышын Илдар Сафиуллин күреп кайтты. Әлеге кадрларда илнең танылган пилотларның иртәгә Казанда узачак зур тамашага әзерләнүе. Авиаучышны шимбә көнне көндезге 3тә Казан гаилә үзәге яныннан карап булачак. Бу чарага әзерлек турындагы эксклюзив материалны без сезгә бүген тапшыру барышында күрсәтербез. Сонда күкне җиргә тиңләүче асыл егетләр дә, хәтта очучы кызлар да булачак. Ә менә инде бүген иртән пилотларны президент Рөстәм Миңнеханов кабул итте. Ул билгеләп үткәнчә, Татарстан куәтле авиатөзелеш комплексы һәм авиация өлкәсендә белем бирү үзәге. Шулай ук тиз ұша тұрған самолеттағы хисләр балаларның авиацияга якынаю турында сөйләштеләр. Президент үзенең МиГ су самолетларында очуын тәэсирләнеп сөйләде. Я человек экстремальный, конечно, так гонками занимался, машины эти, но адреналин, который человек получает в процессе всех этих событий, это несравнимо. Хәзер исә күктән җиргә төшик һәм чынбарлык турында сөйләшик. Республика оешмаларының 30% зыянга эшләгән. Быелның 6 аенда Татарстанның берләштерелгән бюджетына 105 миллиард сум акча керә. Узган ел белән чагыштырсаң, бу әлбәттә 23%-ка кимрәк дигән сүз. Менә пандемия белән изоляция нәтиҗәсе дип белдерде президент. Рөстәм Миңнеханов бүген финанс мәсьәләләренә багышланган киңәшмә уздырды. Ситуация в экономике очень напряженная. Рөстәм Миңнеханов сүз башында ул проблеманы умырткасы белән куйды. Пандемия, нефть бәяләре төшү һәм рубльнең аска тәгәрәве республика икътисадына турыдан-туры йогынты ясады һәм нәтиҗәдә бюджет кереме 23%-ка кимегән. За 6 месяцев текущего года Быелның 6 аенда Татарстанның берләштерелгән бюджетына салым һәм салым булмаган керемнәр 105 миллиард сум тәшкил итте. Бу узган елның шул чоры белән чагыштырганда 31,16 миллиард сумга, ягъни 23%-ка кимрәк. Сокращение фонда оплаты труда в результате объявления нерабочих дней, снижение премиальных и иных выплат, отправление сотрудников в неоплачиваемые отпуска и частичное их сокращение привело к отрицательной динамике по НДФЛ. Икътисад хәзер авыр хәлдә. Татарстан стат мәгълүматларына караганда, агымдагы елның 5 аенда предприятиеләрнең 30%-тан артыгы зыянга эшләгән. Рөстәм Миңнеханов баланс комиссиясын эшен дәвам иттерергә һәм акчаларны кысып тотарга чакырды. Расходной части бюджета нужно продолжить оптимизационные мероприятия, которые мы проводим с начала года по отсрочке и приостановлению ряда расходов. Обеспечить жесткую финансовую дисциплину и эффективную реализацию республиканских программ, включая программы капитальных вложений и дорожных работ.
Бюджет кереме кими икән, чыгымда кыскартылырга мөмкин. Бернигә дә карамасан, Рөстәм Миңнеханов хөкүмәт әгъзаларына социаль программаларны һәм ил күләм проектларга акчаларны сакларга кушты, чөнки социаль түләүләр, хезмәт хакы вакытында күчәргә тиеш. Основная задача продолжить абсолютное исполнение первоочередных и социальных обязательств. Также требует финансового обеспечения задачи, стоящей перед нами в рамках национальных проектов. В текущем году на эти цели предусмотрено 26,9 миллиарда рублей, из которых 8,4 миллиарда – это бюджет республики. Все мероприятия, предусмотренные соглашением с федеральным центром, должны быть исполнены. Бу атнада Владимир Путин 2030 елга кадәр Россияны үстерүнең ил күләм максатлары турында фәрманны имзалады. Аның нигезендә ил күләм проектлар күрсәткечләренә үзгәреш кертергә тиеш. Бу уңайдан Рөстәм Миңнеханов республика өчен ил күләм проект чараларын, финанслау мәсьәләләрен оператив хәл итү бурычын куйды. Айза Шаймарданов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Татарстан хастаханәләренә өр-яңа машиналар тапшырдылар. Аларны районнарда көпчәкле хастахана дип йөртәләр. 54 автомобиль ашыгыч ярдәм хезмәтенә китә. Аларда кеше гомерен коткарып калу һәм беренче ярдәм күрсәтү өчен бөтен мөмкинлекләр дә тудырылган. Бу күп функциялы насылка. Бу насылка белән больнина утыртып чыгарга да була. Мондый җиһазлар, мондый машиналар безнең төшкә дә кермәйде, ди Халида апа. Ул ашыгыч ярдәм хезмәтендә 40 елга якын эшли. Яхшымы машина? Президент игътибар белән тыңлый. Элеккеге УАЗиклар белән заманча Ford Транзитлар арасында җир белән күк аермасы дип белгечләр. Мондый машиналарны көпчәкле хастаханәләр дип атарлык. Салонда йөрәкне тикшерү өчен кардиограмма яздыру җиһазы да, әгәр дә аны эшләтеп җибәрергә кирәк булса, дефибриллятор да бар. Һәм иң мөһиме, ясалма сулыш аппараты. Хәзер аңа ихтыяҗ аеруча зур. Коронавирус аркасында эш күбәюен яшерми табиблар бу зәхмәт авылларга да үтеп керде. Шушы шартларда аяктан егылмас өчен табиб һәм шәфкать туташларына бөтен саклык чараларын күрергә туры килә. Ул костюмнар бик эссе, уңайсыз, сулыш алырга авыр, күзлекләре тирлей. Әле яры яңа машиналар кондиционер белән җиһазландырылган дип сөенә фельдшер. Бу җәй табиблар өчен чын мәгънәсендә кызу. Арна барып җитәргә тиешләр бит, эшләр бит инде. Кешеләр бит все-таки кетип торалар. 20 минут эчендә без барып җитәргә тиешбез һәм медицина ярдәме пациентка күрсәтә башларга тиешбез. Һәм без менә бу машиналар, әлбәттә яңа машиналар тиз генә барып җитеп, безгә шушы куйган максатны үтәргә ярдәм итерләр дип ышанып калабыз. Соңгы 5 елда гына республиканың медицина учреждениеларына ярты меңгә якын машина кайткан. Бүген тагын 54 районнарга китә. Кеше гомере бер мизгел, аны саклап калыр өчен һәр мөмкинлекне булдыру шарт. Соңгы 4 ай сәламәтлек саклау тармагы өчен зур сынау булды ди президент. Әле дә коронавирус бер кая да китмәде. Сезгә хезмәтегез өчен бик зур рәхмәт. Машиналар матур итеп эшләсен. Игелекле булсын, ахыргы эсе булмасын. Яңа машиналар кайтып торсын, эшләп торган насип булсын. Рәхмәт сезгә. Республика бюджеты гына түгел, ил казнасыннан да ярдәм килеп тора. Шул акчадан хастаханәләргә 29 машина кайткан, инде тагын 17-сен көтәләр. Ачкычны кулга алуга көпчәкле хастаханәләр юлга кузгалды. Аларны дүрт күз белән районнарда көтәләр. Рәмзилә Гафиятуллина, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Елга күл төпләре генә түгел, ярлары да чиста булырга тиеш. Рус география җәмгыяте аквалангистлар һәм волонтерлар белән берлектә Казан читендәге урман күлен җыештырды. Бу төньяк бистәсендә яшәүчеләрнең яраткан ял урыны, әмма үзләреннән соң җыештырга яратмыйлар. Эш ничек барганын Чулпан Касыймов күрде. Да, приезжали, рыбачили, а теперь рыбы-то нету. Владимир Седов әлеге күл буена якын торганлыктан һәр вакыт балык тотарга, су кыйнарга йөри. Тик бөтен җирдә дә чүп, шуңа монда балыклар да үрчи алмый ди. Мусор везде. Бар җирдә дә чүп-чар, ит кыздырган урыннар адым сайын ял итәләр дә чүпләрен шул килеш калдырып китәләр. Ичмасам аларны тутырырга контейнерлар куйсыннар иде. Владимир Седовның теләге кабул була. Бүген бу урынга контейнер урнаштырылды. Урман күлен чистартуларын сорап, биредә яшәүчеләр мөрәҗәгать иткән. Бүген биредә Рус география җәмгыяте Бадалас һәм волонтерлар белән күл төбен һәм тирә-якны җыештырды. Без дочкой пришли. Җәйге ял вакыты булганга кызым белән килдем. Без яшәгән шәһәрнең чиста булуын телибез. Табигать чисталарга тиеш. Шуның өчен без катнашабыз, бергәләп киләбез җыештырырга. Основном пластик и стекло. Ул арада водолазлар да күл төбендәге хәзинәне ярга чыгара. Анда да әлеге дә баягы шул пластик һәм пыяла шешәләр.
От 1 до 3 метров. Күлнең тирәнлеге 1 метрдан 3 метрга кадәр. Шүпшар күбрәк яр буйларында табыла, эштә чистарак. Быел волонтерлар Урман күлен 4-нче ел чистарта. Әлеге акция экология ил күләм проекты буенча тормышка ашырыла. Ел башыннан республика буенча 200-гә якын сулык чистартылган. Есть еще ряд мероприятий запланированных. Без быел тагын берничә күлне җыештырырга уйлыйбыз. Бу Казанның Изумрудная белән Зәңгәр күле. Шулай ук Ярчалы һәм Түбән Кама шәһәрләрендәге сулыклар да планга кертелгән. Быел акциядә катнашучылар беренче тапкыр шүпшәрне 4 төргә бүлеп җыя. Мәсәлән, биредә пыяла, пластик, тимер һәм шкәртелми торган калдыклар. Алда салда бүтелгән калдыклар шкәртлүгә тапшырылачак. Шулпан Касымова, Азат Самигуллин, Яңа Гасыр каналы. Быел Татарстан елгаларында 156 хукук бузуу очрагы ачыкланган, 6 җинаять эше ачылган. Әлеге канун бузучыларны Росгвардиянең Казан диңгез полкы ачыклый. Әйе, республикабызда диңгез булмаса да, суда тәртип саклаучы полкның атамасы нәкъ шундый. Росгвардиянең елгаларда эшне ничек оештырылганын Айзат Шаймарданов күрде. Бу гади водолазлар түгел, ә Росгвардиянең су астында тәртипне тикшерергә өйрәтелгән белгечләре менә Идел елгасын тикшерергә кабат төшеп киттеләр. Росгвардия водолазларының максаты су астындагы туфракны да, коммуникацияләрне дә һәм стратегик күперләрне дә тикшерү. Иң зур ярдәмне алар Булгария теплоходы баткан вакытта күрсәткән. Быел гына да 169 тапкыр су астына төшәргә туры килгән. Гомумән алганда алар анда 157 сәгать вакытын уздыра. Росгвардиянең диңгез Казан полкы 2005 елда ишаларның үз кимәләре, катер, гидроцикллары бар. Әлеге зур катер беренче карашка гына иске кебек тоела, чынлыкта ул стратегик әһәмияткә ия. Ул диверсияга каршы көрәшер өчен булдырылган. Монда иң мөһиме зур экипаж составы турында әйтергә әлегә ярамый, һәм иң кызыгы заманча җиһаз, ерак дулкыннарны алучы радиостанция, хәрби кораллар һәм әлеге катер 7 көн Доманда автоном рәвештә әле йөзә ала. Диверсия белән очраганыбыз пока юк. Аллага шөкер. Альберт Камилов диверсияга каршы торучы катер командиры. Әлегә куркыныч вакыйгаларга тараган юк ди. Бары ситуация кешеләрне спасали. 7 глухонемой кешене алар штормга эләккәндә как раз без ул участокта җиргән идек. МЧСтан килде сигнал. Без эзләп малый катерлар белән таптык. Многие граждане, отдыхающие на катерах, лодках, не одевают спасательные жилеты. Елгаларда ял итүче кешеләр кимәләрдә күп очракта саклау жилетларын кими. Браконьерлык кебек җинаять эшләрен дә тикшерәбез. Татарстан елгаларында алар аз түгел. Быел гына да Татарстан елгаларында Росгвардия вәкилләре 7000 километр ара узган. Шул вакыт эчендә 250 карап кимәләрне тикшергәннәр. Браконьерларның җәмгысе ярты чакрымга сузылган йөтмәләрен табалар. 6 җинаять эше ачылган, хокук бузуның 156 очрагы теркәлгән. Айзат Шаймарданов, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Казан урамнарын көчле яңгыр яуган сайын су басу очракларын ниһаять прокуратура тикшерә дә башлаган. Кем җавап тутар соң? Бу хакта тулырак Реальное время интернет газетасыннан укыгыз. Сез Татарстан хәбәрләре программасын карыйсыз алдагы минутларда. Актанышта традицион 40 көне узды. Вакытында яңгыр да яуды, вакытында кояшы да чыкты, һәм дөрестән дә басуларда бик матур игән өлгерде. Яңа уңыш өлгереп килүче Актаныш басуларында Илшат Әюпов булып кайтты. Олар күктә генә түгел, хәтта җәяү йөргәндә дә учарга сәләтле. Ну, первым делом мы, конечно, осматриваем всегда самолет, чтобы он был в целости и сохранности. Учучыларның репетиция барышын Илдар Сафиуллин күреп кайтты. Бүген сентябрьдә узачак сайлауларга кагылышлы 2 яңалык килеп иреште. Беренчедән, алар бу юлы да берничә көн дәвам итәчәк. Икенчедән, бүген Татарстан үзәк сайлау комиссиясе республика президенты вазифасына кандидат итеп Рөстәм Миңнехановны теркәде. Башкалар теркәлер өчен документ тапшырып бетерде. Сайлау кампаниясе ничек башлана? Бу хакта алдагы материалда. Рөстәм Миңнехановны Татарстан президенты вазифасына кандидат итеп теркәү үзәк сайлау комиссиясе утырышында беренче булып каралды. Ул җыеп тапшырган имзалар тикшереп раслана. Количество достоверных зачтенных подписей в поддержку кандидата на должность президента Республики Татарстан Рустама Нургалиевича Миңнеханова 406. Калганнар исә документ тапшыруын дәвам итә. Кичә Рост партиясеннән Олег Коробченко килгән иде. Бүген дә үзәк сайлау комиссиясе сукмагына тузан кундырмадылар. Беренче булып Гадел Россия кандидаты Альмир Михеев килде.
Россия Коммунистлары партиясыннан Альфред Валиев түшкі аш вақытында келек документларының битлерін санап, жинтіклеп барлап алалар. 37 листов. Анна Рашират ЛДПРдан Владимир Суршиловқа жетті. Шулай итеп, бүгінгі бүтін кандидатларда документларын тапшырып бітірді. 10 күн ішінде енді біз аларны текшеріп, қабыл итергә тиешбіз. 7 августларга енді бүтін кандидатлар да билгеле булачак. Гомумән республикада сайлау кампаниясының актившыры. Кампания по выдвижению муниципальных кандидатов. Муниципаль сайлаулар бойынша бүгінгі 7656 мандатқа 10 ярым кандидат туры келе. Бұл бик зор көрсеткіш. Шулай Түбән Кама округы бойынша дәүләт думасына өстәмә сайлау бойынша кандидатлар теркәлә. Бүгін Россия үзәк сайлау комиссиясы сайлауны 3 көндә уздыру карарын кабул итте. Димәк, бердәм тавыш бирү көне 13-ннән тыш 11-12 сентябрьләрдә дә сайлау участоклары 12 сәгать дәвамында ачык булачак. Эшнең бу форматы Конституция буенча тавыш бирүдә сыналган иде. Оно долго обсуждалось. Бу карар буенча озак фикер алыштылар һәм кабул ителгән документ сайлауларны куркынычсыз итү өчен бик мөһим. Сайлаучылар өчен дә бөтен сайлау системасына да уңайлы да. 15 августтан исә сайлау кампаниясының иң кайнар чоры мәгълүмат чараларында агитация башланачак. Гөлназ Сайфетдинова, Алмаз Зиядинов, Яңа Гасыр каналы. Бүгін КПРФ партиясының Татарстан бөлігі көзге сайлауда Казанда жиңәргә теләгән Владимир Жириновскийга жауап кайтарды. Исегезгә төшерик, ЛДПР башлыгы Казан думасына узачак сайлауда партия исемлегенең башында бара. Хәзер коммунистларның федераль дәрәҗәдәге сәясәтче белән көч алышу мөмкинлеге барлыкка килде. КПРФлылар Жириновский Казанда җиңә алмаячак дип саный. Он ошибся городом. Ул безнең шәһәрне ялгыш сайлаган. Монда йомшак кешеләр яшәми. Аның наказань дигән сүзләре наказанга әйләнергә мөмкин. Обернется без мягкого знака наказом. Жириновскийны яклап исә Татарстандагы либераль демократлар бүген Прокофьевка да җавап бирде. КПРФники тоже ничего не смогли найти. КПРФныкылар үзләренең яшь вәкилләрен сайлауга чакырудан кала, башка берни дә уйлап таба алмаган ахыры. Біз менә әни итәгенә ябышып йөрүче сәясәтчене түгел, чын сәясәт белгечен беренче итеп куйды. Настоящего политика с большой буквы. Нәкъ 5 ел элек бу көнне Казан гөрләп тора иде. Бу көнне Татарстанда судагы спорт төрләре буенча дөнья чемпионаты ачылган көн. Ул Россия тарихында әлегә бердән-бер шундый халыкара ярыш. Безгә ул чакта 190 илдән 3000гә якын йөзүче килде. Тарихта калган вакыйга мизгелләрен исә Илдар Сафиуллин яңартыр. Бу 2015 ел Казанда һәм гомумән Россиядә беренче мәртәбә суда иң дәрәҗәле халыкара ярыш бара. 3000гә якын атлет спортның 6 төрендә медальләргә дәгъва кылды. Суга сикерү, йөзү, су тубы, синхрон йөзү, ачык суда йөзү һәм хайдайвинг. Дөнья чемпионатының ачылыш тантанасы Татнефть-арена боз сараенда узуы гадәти булмаган хәл. Анда Россия президенты Владимир Путин да килгән иде. Особо отмечу вклад руководства Республики Татарстан. Здесь очень внимательно относятся к вопросам развития спорта. 45 мең тамашачы сыйдырышлы футбол стадионына вакытлыча 2 бассейн урнаштырдылар. Россиянең синхрон йөзүчеләре ул чакта төрле программада усталыклары белән бөтен дөньяны таң калдырды. 9 комплект медальнең 8-ен уйнаттылар. Чемпионнар арасында Чаллы кызы Лилия Низамова да бар иде. Татарстан спортчысы 3 алтын медаль иясе булды. Лилия первая ласточка из набережных. Лилия Чаллыдан чыккан беренче шундый спортчы. Ул җыелма командага соң килде. Гадәттә спортчылар төрле этапны уза. Шуңа да аңа бик катлаулы булды. Моннан тыш республика спортчылары Эрнест Максумов, Ирина Приходько, Александр Красных, Никита Шлейхер, Игорь Симашко бу ярышта зур тәҗрибә туплады. Дөнья чемпионатындагы иң яшь спортчыга нибары 10 яшь, ул Бахрейннан килгән Алазин Тарек. Италия спортчысы Казанга җиңү өчен генә түгел, сөйгәннең йөрәген яуларга да килгән. Егет ачык судагы 25 километр марафоннан соң финишка беренче килеп яраткан кызына тәкъдим ясады. Дөнья чемпионатында барлык тамашачыларның башын әйләндергән төр ул хайдайвинг. 27 метр биеклектән Казан су елгасына сикерделәр. Дөнья чемпионаты якты хатирәләрдән тыш Казанга әлеге төрне үстерергә көчле матди база да бирде. Татарстанлылар су спорты белән шөгыльләнә башлады. Хәзер республикада 224 су спорт корылмасы бар. Моннан тыш башкалабызда халыкара дәрәҗәдәге спортчылар әзерләүче үзәк оештырылды. Ул дөньяда берничә генә. Илдар Сафиуллин, Яңа Гасыр каналы.
Республикада бүгінгі 25 район урып жию эшләренә кереште. Шул исәптән актанышлыларда онда бүген 40 көне уздырдылар. Якын тирә район игенчеләре, республиканың аграр өлкәдә эшләүче төрле оешма вәкилләре бергә җыелып, тәҗрибә уртаклашты. Тулырак халдагы материалда. Татарстанда иң беренче булып кояш чыга торган актаныш басуларының берсе бу. Ташкын хуҗалыгының тәҗрибә кишәрлекләре дә шунда урнашкан. Якын тирәдәге районнардан җыелган игенчеләр дистәләгән яңа сорт белән таныша. Ташкын хуҗалыгының тәҗрибә участогында 70 төрдән артык бөртекле үсә, аларның күбесе Татарстан фәнни тикшеренү институтында чыгарылган сортлар. Исемнәре үк аерылып тора. Йолдыз, Хаят, Иделле, Хәзинә, Бәрәкәт. Бәрәкәт сорты корылыкка иң түземе булса, сетарда 14% аксым бар һәм бөртек клейковинасы 34-кә җитә. Институт чыгара торган 100дән артык сортның күбесен Рәсәй төбәкләрендә игәләр. Язгы сабан будайының делянкаларында басып торабыз без участокларында, монда безнең 9 сорт. Аларның 5-си уже республика, Рәсәй хуҗалыкларында, районнарында эшлиләр. 4-си аларның киләчәктә чыгачак. Бөртекләрдән кала кузаклы, тамырлы һәм башка культуралар утыртылган. Тәҗрибә кишәрлекләре 200-гә якын. Соңгы елларда республикада кукуруз игүгә аерым игътибар бирелә. Аның шәкәннәрен орлык хәленә җиткереп, синажга салган вакытта сыерларның сөте күпкә арта. Кукуруз зернасыннан башка süt алып булмасына шандык, инандык инде. Һәр 2 ел инде без зернага эшләбез. Менә быел инде без институтка 200 гектар эшләдек. Менә кукурузны башка елларны быел инде 400 гектар эшләдек. Игенчелектә дә фән яңа технологияләр даими кулланылырга тиеш. Кайчандыр гектардан 45 центнер рекорд саналса, хәзер инде бу гадәти уңыш. Реал 180 центнер уңыш бирә торган басулар бар. Шуңа күрә фәннән башка, сортлардан башка, технологиядан башка мондай уңышка ирешеп булмый. Шуңа һәр вакыт моны игенчеләребезне, механизаторлар, белгечләребезне без укытырга, күрсәтергә, нинди фән яңалыклар бар, сорт өлкәсендә, нинди технологиялар бар, нинди техникалар бар. Үтәл без бик күп операцияларны башкара алмыйдык, техника юк иялек. Шуңа күрә моналарның һәр ел сайын без бер хуҗалыкта делянкалар шашып, мотор итеп 40 көнне үткәрәбез. Республиканың авыл хуҗалыгы тармагында эшләүче күп кенә предприятиеләр бердә үз техникасын төрле җир эшкәртү, ашлау җайланмаларын тәкъдим итте. Актаныш районыннан Илшат Аюпов, Рамил Зәкиев, Яңа Гасыр каналы. Тасырның 100 еллыгына Татар дөньясы дигән уникаль китап нәшер ителде. Ул укучыларны татар халкының үткәне һәм бүгенгесе турында мавыктыргыч сәяхәткә чакыра. Нигезенә тарихи документлар, тикшеренүләр һәм фәнни эшләр салынган. Дәүләт һәм шәхси архивлардан алынган рәсем, фотолар саны гына да 1000-гә якын. Гырыф-гадәтләр, этник төркемнәр турында да кызыклы мәгълүмат бирелгән. Президент Рөстәм Миңнеханов та үз Инстаграмында басма турында хәбәр иткән иде. Ул аны иң яхшы китап дип тәкъдим итә. Ай ахырында китапның электрон форматы эшләнеп китап күзгә 100 000 тираж белән сатуга чыгарга тиеш. Рус һәм татар телләрендә эшләнгән хезмәт киләчәктә инглиз һәм гарәпчәгә дә тәрҗемә ителәчәк. Книга действительно написана очень простым языком. Китап гади кызыклы телдә язылды. Мин аның иң популяр басма буласына ышанам. Мәктәп укучысыннан алып, студентлар, укытучылар, гомумән татар дөньясына битараф булмаган һәркем өчен ул кызыклы булачак. Хәзер исә мин күкне сайлыйм авиа тамашага әйләнеп кайтабыз. Әлеге бәйрәмдә болытларны очучылар күзлегеннән дә күреп булачак. Катнашучылар өчен шундый мөмкинлек тә булдырылган. Бу хакта бүген Казан ярминкәсе генераль директоры урынбасары Любовь Ахманаева белдерде. Стрижей пилотлар төркем анда үз майданчыкларында махсус VR күзлек тәкъдим итәчәк. Аны киеп теләгән һәр кеше үзен пилот итеп хис итәргә мөмкин. Очышлардан тыш чарада авиация тармагы күргәзмәсе дә булачак. Бәйрәмдә байк шоу һәм кызыклы шулай ук техника йорты экспозициясе дә планлаштырыла. Бүген Биектау районындагы аэродромда көне буе репетиция бара. Анда Мәскәүнең первый полет исемле төркеме шөгыльләнә. Мин күкне сайлыйм дип исемләнгән бәйрәмгә пилотлар җирдә ничек әзерләнә соң? Балетка яраксыз дип табылган хатын-кыз һавада ничек солист булган? Осталыклары турында Илдар Сафиуллин. Һавадагы уңышлар җирдән башлана. Мәскәүнең первый полет дип исемләнгән төркеме күнегүләр ясый. Иртәгә Казансу елгасы өстендә күрсәтеләчәк хәрәкәтләрне алар шулай йөреп, хәтергә сеңдереп калдыра. Во-первых, и для себя напомнить, и во-вторых... Беренчедән, булай эшләгәндә хәрәкәтләр истә кала. Икенчедән, иптәшеңә җитешсезлекләрне әйтәсең. Мондый күнегү вакытында без үзебезне самолет кабинасында итеп хис итәбез.
Төркемдә бердән бер хатын кыз да бар. Ирина күктә төп рольне башкара. Ул солист, ягъни башкалардан аермалы күнегүләр ясый. Болачакта ул очучы түгел, балерина булам дип хыялланган. Тик муеның кыска дип аны балетка алмаганнар. Шуннан соң Ирина чын мәгънәсендә күкне сайлый. В процессе у меня появилась другая мечта. Балетка кira алмагач бик нык кәефем төшкән иде. Тик аннан икенче хыял барлыкка килде. Очучы булу теләге. 16 яшында мин аэроклубка килдем һәм менә барысы да яхшы килеп чыкты. Күктә солист булу җиңелрәк. Һәр күнегүне барлык нечкәлекләрен исәпкә алып башкаралар. Һавада бернинди вакыт якләр дә була алмыйлар. Ondan соң бу бит командалы ярыш. Очучылар инде кичә үк Казанның матурлыгына сокланып өлгергән. Нам повезло, мы прилетели вовремя. Без кичә яңгырдан соң күнегүләр башкардык. Күктән караганда сезнең шәһәр бигрәк тә матур. Искиткеч. Хәзерге вакытта без Як-54 очкычында утырып торабыз. Хәтта менә монда булгандагына да үзеңне башка төрле хис итәсең. Алда бихисап приборлар һәм бик чагыштырмача кысан урын. Әйтергә кирәк, әлеге очкыч һавада сәгатенә 400 км кадәр тизлек җыя ала. Инде андагы хис кичерешләрне фаразлыйсы гына кала. Казансу елгасы өстендәге очкычларны иртәгә башкаланың теләсә кайсы урыннан күреп булачак. Пилотлар башкала күгендә төсле төтен ярдәмендә тәбрикләү сүзләрендә язырга җыена. Биектау районыннан Илдар Сафиуллин, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Әлеге сәгатькә менә шулар иде һәм Яңа Гасыр каналында гына калыгыз. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Иңелек сезнең игътибарыгызга файдалы мәгълүмат. Данил Мастер белән бергә барлык нечкәлекләрне исәпкә алып, җиренә җиткереп эшләнелгән аш бүлмәсе ясагыз. Кухняның 3D проекты китереп бирү һәм урнаштыру бүләккә. Казан шәһәре Восстание урамы 23-нче йорт, телефон 267-166. Данил Мастерга һәр клиенты кадерле. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк-көнчыгыш, Бөгелмә, Баулы, Азнакайда сүрән булытлы иртәне аз булытлы җылы көн алыштыра. Республикабызда явым-төшемнәр кими, шулай да кайбер районнарда иртәнге сәгатьләрдә яшенле яңгыр явуы ихтимал. Температура үзгәрми, төньяк-көнчыгышта 24 градус. Татарстанның төньягы, әгәр Җәмил Менделеевскта таң алдыннан аяз булса да, иртәндән кичкә кадәр булытлы һава саклана. Киләсе атнадан циклон тәэсирендә явым-төшемнәр кими, температура тагын берничә градуска күтәрелә дип фаразлый синоптиклар. Төньяк-көнбатыш, Арча, Кукмара, Балтачта аз булытлы һава, явым-төшем ихтималы аз. Көньяк-көнбатыш, Болгар, Буа, Чүпрәлдә яңгыр явуы көтелми, җил көньяктан уртача тизлектә исә. Көньяк-көнбатыш, Болгар, Буа, Чүпрәлдә кичкә таба аяза, температура 25 градус. Яхшы һава торышы, яхшы кәеф алып килә диләр. Матур көннәр телим сезгә. Доктор Оз федераль җитәр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 10 меңгә якын очрак операциядән башка ярдәм ителгән. Пациентларны умыртка авырулары белән еш кына хирургка юллыйлар. Минем умыртка бүсерен алдылар инде. Һәм янә барсы да кабатлана. Арка авырта. Көч хәл белән йөрим. Кабат операциягә юллыйлар. Миңа нишләргә? Доктор Ост медицина үзәгендә дәвалау өчен операция урынына алдынгы технологияләр кулланыла. Уникаль робот умыртка баганасын элекке хәленә кайтарырга ярдәм итә. Бүсер, кан тамырларын һәм нерв системасын азат итеп, мөстәкыйль рәвештә үз урынына кайта башлый. Авырту бетә, хәрәкәтләнү җиңелләшә. Башкалабыз Казанда иртәнге сәгатьләрдә аяз һава көтелә. 24 градуска кадәр җылы. Төньяк-көнбатыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы теркемеш баганасының 756 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 48%. Җирнең магнит кара тыныч. Бүгенгә менә шулар. Күңелле яллар сезгә. Исән-имин булыгыз.